50 яшьлек гомер бәйрәмен халык телендә алтын дип йөртәләр. Билгеле, моның хикмәте һәм хаклы килеш шулай аталуы бардыр. Шундый ынтылмаслык гомер бәйрәмен бүген Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Яфаров Фәрит Шамил улы да каршылый. Шул сәбәпле бар якыннары бергә җыелышып бүген аңа бәйрәм иртәсе бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Венера Марсовна, кызлары Регина һәм Диана аңа үз теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Бүген безнең гаиләбездә матур тантана. Тормыш көндәлегенә бишле билгесе куелып, иратлар өчен мөһим булган матур юбилей ишек шакыды. Сиңа 50 тула. Татлы күз нурым, йөрәк җылым минем. Мин хатының өчен син гомере буе олы таяныч та, ныклы ышаныч та булдың. Балаларың өчен сокланырлык үрнәк. Без һәр вакыт сиңа карап горурланып кына яшибез. Безгә кылган бар игелегең өчен һәммәбез бергәләп рәхмәт укыйбыз. Ни кадәр генә күңелләр ташса да, сиңа карата теләкләрнең иң матурларын эзлисебез килә. Гомереңнең һәр мизгеле сиңа шатлык, куанычлар гына алып килсен. Бәйрәмең котлы, мөбарәк, бәхетең һәр чак түгәрәк булсын. Алдагы көннәрдә дә бәхеткә, шатлыкка күмелеп, кайгы-хәсрәтләр күрмичә озак еллар безне сөендереп яшә. Синең кебек киң күңелле, барчабызга да йөрәк җылысын мулдан биреп яшәүче кешебез булу безнең өчен зур бәхет. Әтиебезнең тырышлыгына, осталыгына, гаилә җанлы булуына сокланабыз. Олы киңәшчебез, ярдәмчебез булып, елларга бирешмичә, сау-сәламәт гомер итәргә язсын сиңа, Тикай. Туган йортыбыз, әнкәебез һәм әткәебез булганда нурлы, якты һәм матур. Безсез булганда бик бәхетле, кадерлеләребез. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтлебез сиңа гомергә. Котлы булсын матур юбилеең. 50 тулды, бу бик зур бәхет. Әгәр килсә иде хәлебездән, куяр идек алтын зур тәхет. Шын ир-атның асыл исемен син яклап, саклап килдең гомердә. Бер кайчанда кайгы болытлары чыкмасыннар аяз күгеңдә. Алда юбилейлар бик күп килсен, без бәхетле булсаң янәшә. Кадерлебез, һәр чак сөендереп, 100 яшеңә кадәр син яшә. Хөрмәтле Фәрит Шамилевич, юбилейлы туган көнегез белән котлап, якыннарыгыз юллаган матур җырны да бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Яңгыр ява исә давылым, елмайсың күңелемә шатлык, моңайсың шунда иң авырым. Сабыр, сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чаклардан. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын марага. Тормыш җилкәнен синнән башка йөзә алмас язмыш дарьясында. Тик булган син яннарымда, үткәрербез иркәм барсында. Сабыр, сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чаклардан. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Сабыр, сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чаклардан. Яшем яшнәми,
çekilip koyaşım. Kadirlerin gene bildiğim Hudayım birgen seni yazmışım. Sabır sabırlar itigelim Gafu et meni digen çoklardan. Yeşim yeşnemi kukuremi Dik buzlar yatmasın arağa. Sabır sabırlar itigelim Gafu et meni digen çoklardan. Yeşim yeşnemi kukuremi Dik buzlar yatmasın arağa. Yeşim yeşnemi kukuremi Dik buzlar yatmasın arağa. Ferit Şamil uly Yafarovna 50 yaşlık юбилейлі туган күні bilen apası Husniddinovlar Ferida Şamilovna, uly Ramil, kilini Liliya, balalary Bulat hem Azamat, kızı Albina, kiyevi Rinat, ullary Usman Madifurovlar kutlap жылы tileklerin жетkireler. Süýükli, yoratkan enim hem kadirli abyybız. Rühsat et seni motor юбилейиň bilen kutlarga. İratlar bu turmuşta üç biyiklik alırga tiyişdiler. Sin işni gine tugil, mingnen artıkny algansındır. Turmuşның bar yağından da ilgirirge tırışasın. Dünyany kuwa-kuwa, mine sizmi kaldyň şunday uly юбилейиňa jitüňne de. Lekin sin haman şunday yaş, dertli, gül işlerge gine umtylgan kişi bolup turasың. Gailede iň tüpşük, 5-nji balak bulup tusaň da, sin barabızga da ılly tayanış bugün. Namusly kiliş harbi hizmetiňni Belarusiya ilinde ötep kaytyp, matur gaileňni kurdyň. Bugün de saf hislerigizge tugry kalyp, köplerge örnek bolup ýaşaýsyz. 1998 ýyldan alyp indi sin üz işiňe tugrylykly bolup, gailebiz işinde ıly tirek bolup ýaşap kilesiň. Әйтәләр бит, һәр ылы иратның артында шундай ук ылы хатын тора дип. Бу хак сүзләр. Гаиләңнең тынычлыгын, иминлеген барлаучы хатын ул Венерабыз. Аңа сиңа аны бәхетле итеп яшәвегезгә бары бишле билгесе куясы килә. Мәхәббәттә туган балалар да бик матур булып чыкты. Сездәй күркле. Гомернең һәр көне имин булсын һәм куелган бар максатыңа иреш. Kıymetli kişiler bilen uçraş, gailеңni yılmayı bilen sıyındır. Her irten niyetlegen bar işlerini de işlep bilgür. Bugünkü beyraming köngilli bulsun. Iň mühimi jan tınışlığı, bäxitli uzun gymyr dilibez. 50 türlü tüske bugün buyadık keyiflerini. Taşladık bütün uylarını, berdik bütün işlerini. Bugün юбилей inimiz karşı alatan bilen, nasip etsin yakınыбыз yaşaw tыныç jan bilen. Ni tileyek, bar zatyň bar, toly seniň turmuşyň, kötüp tursun alda seni bary ýakty uňyşyň. Yüregiňde army talmy bir tuktamay işlesin. Gaileň seniň barlygyňny mäňge toýup ýaşasyn. Rahmet unutmagan üçün tuganlyk hisleriňni. Uturup bir jer tınglaly, unutup bar işleriňni. Kadirli Ferit Şamilovich, yakınlarıgız mahsus sizge dip jerda sayladılar. Kabul etip alıgız. Ömürlerini bire Huday sınar üçün, kaygılarını biredir ulçıdar üçün. Tatısınlar deyip bir demliknin küçün, tuğanlarını birgendir uşunun üçün. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek ağır sözler iştibişmesin. Qara meşe aralarını hiç kisimesin, Güngel soğutarlık aşı şillere ismesin.
Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Birden bulip tatulukta birge yaşik, sığınmasın tuğanlıkның araları. Tuğanlıkның hislerine tapı düşmesin, yürek ağır sözler işte düşünmesin. Kara meşe aralarını hiç ismesin, көңіл сауытырлық ащы жиллері ізмәсін. Көтеруі жеңіл бірге қойғыларыны, шатлықны да тек бөлішке шул бит татлы. Алыштыра алмый яқты бұ дүнияда, бір кімде ол туған деген бейік затыны. Туғанлықның хислеріне тапы түшімәсін, йөрәк ауыр сүзләр ишті бішімәсін. Кара мәші араларны hiç кисемәсін, көңіл сауытырлық ащы жиллері ізмәсін. Туғанлықның хислеріне тапы түшімәсін, йөрәк ауыр сүзләр ишті бішімәсін. Кара мәші араларны hiç кисемәсін, көңіл сауытырлық ащы жиллері ізмәсін. Бу тормышта иратлар өчен бик кирәкле булган ир кардәше, бер туган абый-энең булуы иң мөһиме диләр. Сез, Фәрит абый, ул яктан бәхетле кеше. Чөнки еракта, Мәскәү шәһәрендә яшәсә дә, абыйларча үзенең киң терәк иттереп җилкәсен куючы кешегез бар. Ул да булса, абыегыз Камил Шамилевич. Фәрештәдәй сезнең турында кайгыртып яшәүче апагыз бар, Фирүзә Шамилевна. Тормыш иптәше Рафаэль, балалары Юлия, тормыш иптәше Евгений, Лилия сезгә бүген шулай ук үз теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Кадерле, сөекле, хөрмәтле энебез һәм абыебыз. Бүген син иратлар өчен бик күркәм юбилееңа җитештең. Тормышның бар ягыннан да өлгерергә тырышып, сизми калдың 50 яшеңә җиткәнеңне дә. Ләкин саннарың арта барса да, күңелеңдәге булган энергияң, дәртең кимеми. Син һаман да шундый ук яшь һәм эш сөючән булып торасың. Үз язмышыңның гүзәл чәчкәсен, Венерабызны очратып, тату уягызны корган идегез. Инде дистәләгән еллар бергә яшәп, алмадай татлы балаларыгызны тәрбияләп үстердегез. Алар да сезне кабатлап бик акыллы һәм тыйнак булып үстеләр. Гомере буе Венерабызда безгә бер туган сеңлебез шикелле яшәде. Сез ыгы-зыгылы тормышта без туганнарыгызга да вакыт табып, һәр вакыт олы күңелле һәм мәрхәмәтле булып яшәп киләсез. Без моның өчен мең рәхмәт укыйбыз. Гомерегезнең алдагы һәр көне дә имин уссын. Барчабызны да елмаюың белән гел сөендерсә идең. Бүгенге бәйрәмең дә күркле уссын. Теләгебез бүген иң мөһиме саулыкка тиренгән озын гомер һәм тау кадәр бәхетләр. Теләр өчен бар әйбереңдә бар шикелле якыныбыз. Аллаһы Тәгалә шуннан мәхрүм итмәсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Раббым алда да ешрак күрешеп, туганнарча аралашып яшәргә насыйплар кылсын инде. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Кытлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та күңел синең яныңда. Раббым, язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагында. Венера белән икәүләшеп яшәгез тигез генә. Кайгы хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Кытлы булсын туган көнең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек учыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Елмайсыннар күзләрең матур булган бәйрәмдә.
Hürmetli Ferit Şamilevич, юбилейлы туган күнегез кутлы булсын. Алдагы җырны да тыңларга чакырып калабыз. Seni minim tuğanım, min senin tuğanım. Biz tuğanlar bürük nesilden. Sen atarda көңіл, senin bilen жеңіл. Tuğan bulgaç rahat yaşarga. Yar yali sen bar, yar yali min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Yar yali sen bar, yar yali min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Sen benim diregim, men senin diregin. Yaşasak da türlü dübekte. Gül şeşegini koyar, jimirlep koyar. Doğan yaşı her şah yürekte. Yar yali sen bar, yar yali min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim nişlerge. Bayanlar Rinat Valiyev, Razil Kamalov. Birgalashib jimlik qildik. Har vaqtda shoy do'st tugan bo'lib yasharga nasib etsin. Yar yali sen bar, yar yali min bar. Nihal tuganim deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Yar yali sen bar, yar yali min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Ayırım tilekler beylemin sizge iski kulatkıdan opağız Asiye Şamilevna, kızı Gülnaz, tırmış ipteşi Rafael, balaları Kseniya, Amir, Artur, ipteşi Yulia bilen. Samara'dan olu Rafael, tırmış ipteşi Galiye, balaları Nadir, Danil da yollağanlar. Alarının xатын da şeşmi tükmi okuyup gitirge aşıgan. Qabat-qabat uylanıp, kişi gımırlarının tırmış kitapların tiren iştelikli eser sıman okup kilem. Birevlerge bir hisap bәхет bilerge, qaybirevge sınavlar arkalı aşağı ötüp bulsa da tiren izli gımır yolları uzarga yazgan. Mine indi bizning yakın kişimiz de tuzan bir tüge kadar pışırak takuna olmaslık madur yollar etken. Tegeregen tırmış sukmağı bugün anı 50 yaşına alıp kildi. Kadirli enim, suyuklu abıyыбыз, bugün sina 50 yaş tula. Nisan ol 50 yaş? Ol indi yaşlık tügel, lakin әліге ol qartlık da bulmay. Neticesi 50 yaş ol qartlıkның en yaş çağı.
50 яшыңа җиткәч тирә-ягыңа карап, үзеңнең тормышыңа, үткән юлларыңа бәя бирә аласың. Артта инде җитәрлек авырлыклар, шатлыклы мизгелләр, ынтылмаслык вакыйгалар калган. Шул вакытта синең алда әле максатларың күп. Шуңа күрә без беренчедән әлеге максатларыңа ирешерлек көч, хәл, исәнлек телибез. Гаиләңдә гел тынычлык булсын, якыннарың бары шатландырып, сөендереп торсыннар. Без сезне гел кунакка көтеп калабыз. 50-гә җиткән чагыңда атла ныграк адымны. Алда бирсен Раббым сиңа бары бәхет, шатлыкны. Уфтанырга ашыкма син, бик олыгайдым диеп. Каршыла син юбилейны бары елмаеп, көлеп. Белеп яшә, туганнарың яши сине хөрмәтләп, якыннарың торсын иде сине һәр чак кадерләп. Юк синдәйләр эш сөючән, тормыш җанлы иратлар. Безнең инебез алтын дип ни бар кеше кабатлар. Без бәхетле, синнән уңдык, бүген бәйрәм итәбез. Бары синең хөрмәтеңә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Фәрит Шамилевич, якыннарыгыз юллаган теләккә шатланып без дә кушылабыз. Әлеге җыр юбилейегызны тагын да матурайтыр дип өметләнәбез. Чәчәкнең үсисе, татулыкта, бергәлектә, туганлыкларының көче, шул туганлыкларының көче. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Безнекеләр, диярлектәр, кемнекеләр дигәндә, син дигәндә, мин идәндә, бибез ятлар тигәндә, шул бибез ятлар тигәндә. Чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Ризык ашлар, ташлашмабыз ни күрсәк тә, сау булсын гына башлар, шул сау булсын гына башлар. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Туганнарым, шул чәчәктәй